дети могут тут и петь, и танцевать, и ходить на разные мастер-классы. И не только увидеть, но еще и принять участие в этом всем. Мындағы очрашулар, мындағы концертлар, мындағы мастер-класслар искиткеч. Шуңа яшәсен сәләт, ул тагы да үссен, тагы да тормаклансын һәм бөтен балалар шушы сәләт турында белеп, монда килеп, ул шундый озак еллар безне берләштереп торучы бер чыганак булсын иде. Сәләт һаман да минем өчен хыял. Һәм хыялны чынга ашу символы дип әйтер идем. Без сәләттә үсешкә омтылабыз. Бу иҗат биләр форумының яңалыгы Ыстаз проекты һәм аның кызыклы уку-укыту программасы. Хәзер биләр җирендә балаларның җитәкчеләре дә үз осталыгын күтәрә алалар. Сәләт для меня – это, конечно же, люди, открытые к общению, которые готовы всегда тебя поддержать в любых начинаниях. Монда шундай бик каты күч, ничектер бирә дәрт, монда киләсәгенә килеп тора. Прихожу, и тут как дети все закричали, заорали, дали мне такую большую энергию. Я бы хотел им пожелать смелости, чтобы они все, что они делали, они получали от этого большое удовольствие. Сәләт – это прям, наверное, про жизнь огромного количества детей из Татарстана, которые всегда, каждый год, наверное, с радостью и счастьем приезжают сюда, в том числе и я.